Исәнмесез? Сүзебезне безнең заман турында башласак, әлбәттә, матбугат турында әйтергә туры килә. Татар матбугаты безнең заманны ничек чагылдырасың? Һәм бигрәк тә уникальлек, эксклюзивлык, бер җирдә дә булмаган әйберләр бармы татар матбугатында? Бар дип җавап бирәм мин һәм безнең Мирас журналының октябрь санын ачам. Ай башында ук килә ул бу журнал. Элекке журнал гәзитләрдә шундый шигар куела иде: бөтен дөнья пролетарийлары берләшегез. Бу юлы хәзер башкарак, әлбәттә, безнең заманда безнең Мирас үзенә шигар итеп дәрдемән сүзләрен алган. Каләм, калбеңдә ни сер бар, гаян ит, килеп кичмешләр әхвален бәян ит. Ни сер бар соң монда? Бик үк сер булмаса да, башка урыннарда табып булса да, мондый мәгълүматларны гадәти басмаларда, рус телендәге басмаларда хәзергә күреп булмады. Ольга Иванованың Сөембикә романының бу өлешендә Сафагәрәй турында, Сөембикә турында әйтелә. Сөембикә Үтәмешгәрәйне тудырган вакыт. Сафагәрәй 3нче тапкыр куылганнан соң яңадан Казан тәхетенә кайтырга тырыша. Кайда укыганыгыз бар бу турыда? Әлбәттә, кайдадыр бардыр, ләкин сирәк очрый торган мәгълүмат. Шулай ук Солтан Шамсиның Этрусклар Рим остазлары дигән язмасы, Хәнәфи Бадыйгыйның Хәтер көне дигән шигыре, бу октябрь айында бик актуаль булган шигырь. Фин татарлары вәкиле Лутфи Исхакый турында язма һәм Индус Таһировның 20нче еллардагы татар рухи тормышы турындагы язмасы. Нинди искитәрлек хәлбиләр булган бит 30нчы, 20нче елларда күпме затлык шәхесләребез утыртылган, җавапка тартылган һәм бер-берсенә әләк кагазлары язганнар. Менә шул турыда мәгълүматлар генә, бәлки фәнни концепцияләр дә түгел, ләкин бу мәгълүматлар һәм бу хакыйкать искитәрлек дип әйтергә мөмкин. Миркасин Госмановның көндәлегендә Рязань өлкәсендәге Касым шәһәренә сәфәр турында әйтелә. Фәүзия Бәйрәмова Марсель Әхмәтҗанов турында зур мәкалә язган, шәҗәрә капкасын ачучы. Һәм Габдрашид Ибраһимов дигән әдип булган. Ислам дөньясы дигән аның язмасында Япониядә мөселманнар тормышы турында язылган. Фатих Хутлуй, төрек һәм Татарстанда яшәүче төрек әдибе Фатих Хутлу, кем ул Карахмат дигән язма? Андый көрәшче, батыр булган Карахмат, ул төрек милләтеннән булып чыккан һәм аның язмасы бу журналда Карахматның рәсемнәрендә күреп була. Абдулла Тукайның поэмасының каһарманы булган Карахмат ул чыннан да чын тормышта да булган һәм хәзер инде журнал битләрендә дә күрсәтелгән бу шәхес. Гадәттә без милли темага булган актуаль мәкаләләргә игътибар итәбез. Ватаным Татарстанның калын санында гүзәл затларның иҗаты, ягъни татар хатын-кызларының иҗаты турында зур язма бар. Аны Гөлина Гыймадова язган. Чыннан да бәхәсле мәсьәлә. Татар әдәбиятын чыннан да хатын-кызлар басып алдымы, яки киресенчә аларга юл бирелмиме икән? Шул турыда фикерләр әйтелә. Нәбира Гыймаддинова киресенчә хатын-кызлар әле җитәрлек күп түгел, әдибәләр, яза белүчеләр күп дип әйтеп җибәрә. Шулай ук газетта исемлек басыла. Татар әдәбиятында әйдәп баручы хатын-кыз язучылар кемнәр алар? Сез дә тавыш бирә аласыз интернеттан табып, сәхифәсеннән шушы газетаның яки башка урында. Менә аларның исемнәре: Фәүзия Бәйрәмова, Зифа Кадырова, Нәбира Гыймаддинова, Гөлүсә Батталова, Гүзәл Яхина, Мәдинә Маликова, Клара Булатова, Йолдыз Миннуллина, Фәйрүзә Муслимова, Луиза Яцуар, Фирүзә Җамалетдинова, Айгөл Әхмәтгалиева, Нәҗибә Сафина. Мәдәни җомгада әлбәттә милли язмалар күп, шуларның икесенә генә игътибар итик әле. Болгармы, татармы? Бу турыда 90нчы елларда зур бәхәсләр булды, мәкаләләр булды, ләкин хәзер сирәгрәк очрый. Мәдәни җомгада бу турыда зур тәфсилле мәгълүмат бар һәм бу актуаль, чөнки күпләр әле дә татар кем ул, каян килеп чыккан икәнен, болгарларның кем икәнлегләрен аерып җитенкерәми. Бу белем әлбәттә өр-яңа түгел, ләкин хәзерге язма һәм аның эчтәлеге әле өр-яңа кебек укыла һәм ул белем бирә. Мәчетләрдә татар язмышы 14нче биттә, 18нче гасырда чукындыру кампаниясе башлангач, тагын нинди мәчетләр ничек җимерелгән, кем ул Лука Канашевич, шул турыда рәсемнәр һәм саннар белән, статистик материаллар белән ныгытылган язмалар бар. Бармы андый мәкаләләр кайдадыр? Тормышта гадәттә бар, ләкин
Кул сузып эзли башласаң, бер кайда да күрмисең һәм коры сүз генә түгел, тарихи материаллар белән танышырга кирәк булганда шуны табабыз мәдәни җомганың соңгы санын. Безнең газетта Мәскәүдә беренче каналда эшләүче Полюс идеясы программасына Ленар Закиров барган. Һәм үзенең тәэсиратларын башыннан кичергәннәрен сөйли. Кызык минемчә. Сабах хәзрәте Африкада кое казыткан. Кызык бит инде бу. Шул барыбер бу мәкаләләрне рус теленә тәрҗемә итеп, башка телләргә тәрҗемә итеп, башка тарафларда, башка телләрдә чыгарсаң да укырга кызык булыр иде. Киресенчә, рус телендәге газет «Звезда Поволжья». Аның бер мәкаләсе Рәшит Әхмәтов язганы «Плавильник Казан» дип атала. Ни өчен ул котел дип әйтмәгән, Казан. Димәк, Рәшит Әхмәтовның татарга мөнәсәбәте, күңелендәге татарлыгы шунда сизелә. Андагы бер генә санны сезгә цитата белән бирәм. Барлыгы 3 миллиард тонна нефть табылган Татарстанда һәм шушының өчен 70 триллион акча алынган. Рәшит Әхмәтов Жириновский белән бәхәсләшеп, Татарстан Россия җилкәсендә утырмый, Жириновский әфәнде, син үзең Татарстан җилкәсендә утырасың, аны имәсең дип әйтә. Чөнки 70 триллион табылган байлыкны, әгәр дә Татарстан кешеләренең һәр кайсына бүлсәң, һәр кеше 10 коттедж бәяллек салымнарны, акчаларны җибәргән, шул ук Жириновскийларга һәм башка тарафларга дип әйтелә. Ягъни татар мәнфәгате, Татарстан мәнфәгате яклана торган язмалар рус телендә дә очрый. Сүзебезне безнең заман турында башладык. Газеталар ябыла, мәгариф, мәгърифәт юкка чыга, милләт кыргаксый дип борчыла торган заманда яшибез, ләкин барыбыз күрүебезчә газеталар, журналлар бар, телевидение, радио компаниялар да бар, хәтта яңа газеталар да чыга башлаган. Заһид Мәхмүдинең безнең заман газеты кулга ялгыш кына килеп керде. Анда үзенең пролетарий всех стран әйтә торган сүзенә үзенең шигарын куйган. Дөнья шундый, хәтта пәйгамбәрне дә үз төсенә буй дигән Заһид Мәхмүди. Монда дини язмалар да бар, гаилә мәсьәләләре дә бар. Калганын очраса үзегез укырсыз. Хәзергә сау булыгыз.